Октябрь айы безнең гаиләбез өчен иң якын һәм иң кадерле булган айларның берсе. Чөнки 26 октябрьдә дөньяга безнең яраткан газиз, сөйкемле, сөекле әнкәебез туа. Расимә Усман кызы Насырова Аллага шөкер чираттагы туган көнен каршыла һәм үзләренең яраткан нур балкып Нур сибүче әнкәйләрен һәм әбекәйләрен Назыровлар гаиләсе, кызы Наилә, кияве Илдус, оныклары Альмира һәм Альберт тәбрик итәләр. Әнкәй безнең өчен уңган хатын кыз, тырышлык үрнәге булып тора. Әле дә аның киңәш фатихалары белән без гомер итәбез. Безнең кадерлебез хәзердә безнең өчен ныклы таяныч. Чиксез рәхмәтле без аңа, диләр сезнең балаларыгыз сезнең турында. Күкне айгап ұшкан аккыш сәлам биреп башын иде. Жанландырып тиреклекне назы белән күренекле күзләр килде. Жылы кояшлы, зәңгәр күкле, назлы җилле, алтынга тиренгән күзләргә тагын да күбрәк ям өстәп килгән матур туган көнең белән кадерле әнкәебез һәм әбекәебез. Көзге кояш нуры бар җиһанда, аяз көннәр сиңа зур бүләк, ныклы саулык, күңел тынычлыгы, әни сиңа бездән шул теләк. Мөмкин булса менеп зәңгәр күккә, йылдыз сузар идек кулыңа. Син генә бит әнкәй җан сулышың, өрәсең безнең гомер юлыңа. Әнкәй, без сине бик яратабыз. Яраткан әткәебез белән яратып сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә безгә сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп бетерә алмаячакбыз. Зәңгәр күгебездә ал кояш сүнмәсен, балкып янсын. Әнкәебез, синең нурлы йөзең гел көләч булып калсын. Бу сүзләр Расимә Усмановна, кызыгыз Наилә, киявегез Илдус, оныкларыгыз Альмира һәм Альбертның иң яраткан кешеләре сезнең турында матур сүзләре булды. Сөекле әнкәйләренә һәм әбекәенә булган олы ихтирам бала оныкларыгызда бер кайчан да сүнмәсен иде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләге сезнең өчен. Şəşlərin mamıqqına, qadirlərini anladım. Üzüməni bulğaşqına, min bitsinin üzəginin, üzülgən bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgən nazlı qılıb. Sabırlıqның tübü altın, gümür keylər hakkanda. Seni iske düşürdüm, tulgaklarım tutkanda. Min bitsinin üzəginin, üzülgən bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgən nazlı qılı. Min bitsinin üzəginin, üzülgən bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgən nazlı qılı. Yüreğine qadalğandır uyulamay etken sözler. İndi yüzlerine bizi biz ağartkan ul şəşlər. Min bitsinin üzəginin, üzülgən bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgən nazlı qılı. Әнкәй тормыш бирдең, үрнәк булдың син безгә. Зурлар инде без үзебез, хәйр фатихаңнан үзмә. Мин бит синең үзәгеңнең, үзелгән бер
матур, иң сөйекле, иң ягымлы, назлы әнкәйләре һәм әбекәйләре Расимә Усман кызы Насырованы матур туган көне белән ихлас күңелдән Сызрань шәһәрендә яшәүче кызы Гөлфия, кияве Дамир һәм оныгы Дилярочка матур иттереп котларга булдылар. Безнең әниебез узак еллар дәвамында тырыш хезмәте белән авылдашларының ихтирамын яулаган кеше. Ә инде безнең өчен ул бер кем белән дә тиңли алмаслык газиз, бердән-бер кадерле зат, диләр сезнең балаларыгыз. Изге күңелле әнкәебез һәм әбекәебез, җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Рәхмәт әнкәй шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт хәстәр белән караган күзләреңә. Рәхмәт ару-талу белмәс кулларыңа, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Яшәүнең ямен, гаиләң шатлыгына ләззәтләнеп, бүгенгедәй шәфкатле йөрәкле, туган җанлы булып, саулыкта яшәргә язсын. Бакчада үрмәгел, кояшка үреләгел, җылысын яктысын тойганга, гөлләрдәй үрелеп, назларга төренеп, яшәсин бу матур дөньяда. Балалар иманлы булсын, күңелләре саф булсын, ылыгайган көннәреңдә сиңа таяныч булсын, оныкларда синең өчен олы юаныч булсын. Амин, ул шулай булсын. Хөрмәтле Расимә Усмановна, кызыгыз Гөлфия, киявегез Дамир, оныгыгыз Дилярочка сезне яратып, сезгә сыкланып, сездән яшәү көче алып яши һәм күренеп тора. Алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы белә һәм чираттагы җыр сезгә бала оныкларыгыздан бүләк булып бара. Бәйрәм белән туа көне, олы бәйрәм бүген бездә, әниемнең туган көне. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Гомереңнең тагында бер елы үтеп киткән икән, үз тирәңгә безне җыйнар көнең килеп җиткән икән. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Әниемнең туган көне, олы бәйрәм бүген бездә. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Котлы булсын туган көнең, бездән сиңа изге теләк, картаймыйча яшә әле, гел яшь булып безнең белән. Гел яшь булып безнең белән.
Чираттагы бик матур җырны һәм әлбәттә үзләренең бәйрәм теләкләрен сезгә, кадерле Расимә Усман кызы Насырова, кызыгыз Галия, тормыш иптәше Илдар, оныкларыгыз Илсаф һәм Ясмина бүләк итәргә булдылар. Ә менә инде аларның бәйрәм котлаулары. Тормыш юлыбызда яшәү илгесе булган әниебез, әбекәебез. Син җирдә безнең иң газиз, иң якын кешебез. Син балаларыңны тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыйынып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Менә инде көзге кояш елмаеп, нурын сибеп тора бар җиргә. Кояшка тиң нурлы йөзең, әниебез, бары синдә. Салкын яңгырлар ява инде, көз сулышы бар җирдә. Боз эретердәй җылы кул, әниебез, бары синдә. Көзге җил шифалы диләр, синең сулыш мең шифа, яраларны төзәтерлек мең дәва сыйган шуңа. Гомерең матур үссен, әнкәебез, әбекәебез, кайгы хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Расимә Усмановна, кече кызыгыз Галия, киявегез Илдар, оныкларыгыз Илсаф һәм Ясмина сезгә үзләренең музыкаль бүләкләрендә ирештерәләр. Матур туган көнегез котлы булсын. Әнкәемнең күзләре. Рәхмәт Зөфәр абый. Бәйрәм белән сине. Әнкәем күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен. Яшьләнә күрмәсен, кайгылар белмәсен, әнкәемнең нурлы күзләре. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Тәүфиқлы бул балам, сабыр бул дип кала, чыксам әгәр ерак сәфәргә, җитсә дә күзләре, әнкәем күзләре, дәрт һәм куәт бирә яшәргә. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Әнкәем күзләре,